11 октябрь көне бөтен илебез халкы халыкара өлкәннәр көнен билгеләп үтә. Бу эш чиратында безнең республикада һәм районыбызда да уздырыла. Без өлкән буынга бик тирән бурычлыбыз, чөнки алар бөтен авырлыкларны кичергән кешеләр, бик ватан сугышы еллары булмасын, аннан соң илебезне аякка бастыру һәм инде бүгенге көн тормышын алып бару. Шулай ук алар өстендә бүгенге көндә яшь буынны тәрбияләү һәм аларны олы тормышка озату бурычы да куела. Әйтер идем, алар каршында башны иеп, чын күңелдән рәхмәт, чөнки бүгенге көндә районыбызны алып баруда алардан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Хөрмәтле өлкәннәребез, чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән сезне тәбрик итәм, сезгә исәнлек, саулык телим, һәм әле бергәләп иңне-иңгә куеп эшләрбез дигән шушындый